Selam kızlar һәм малайлар. Сезне Шаян рәссам сәламлый. Әдәттәгечә, без бүген дә рәсем ясыйбыз. Ак кагаз, маркер, я фломастер белән буяу карандашлары кирәк булачак. Исегезгә төшереп китәсем килә. Шын рәссамнар рәсемне тиешле урында гына ясый. Әгәр диварга, өстәлгә, китапка я булмаса суыткычны бизәсәң, әниләр борчылырга мөмкин. Әниләрне борчуга салмыйча, матур рәсемнәребез белән шатландырыйк әле. Бүген без сезнең белән камка рәсем ясыйбыз. Кара маркер алабыз, бергәләп башлыйбыз. Минем арттан гади генә түгәрәк ясыйбыз. Булдымы? Бу башы була. Хәзер башка гәүдәне тоташтырабыз. Гәүдә озынча түгәрәк. Килеп чыктымы? Сез яхшы булдырасыз. Хәзер әйдәгез әле аяклар ясыйк. Камканың ничә ягы була? Мин 6-ны ясыйм. 2 алда, 2 уртада һәм 2 артта. Аягы белән камка агачларга яхшы ябышып торала. 1, 2, 3, 4, 5, 6 аяк. Тагын сызык сызабыз да күзләрен ясыйбыз. Моның өчен башта төрле зурлыктагы 3 түгәрәк сызырга кирәк. Менә шулай. Миннән калышмагыз, башта зур түгәрәкләр, алар эчендә уртача зурлыкта, аннан соң инде иң кечкенәләре. Булдымы? Хәзер буйбыз. Уртача зурлыктагысын кара төскә, пөхтә итеп, кырыйларга чыкмыйча, чөнки маркерны бит бетереп булмый. Нинди матур күзләр. Инде хәзер әйдәгез. Мыегын ясап куйык. Минем арттан кабатлагыз. Менә шулай. Мыек әзер. Елмаю да стигәле. Битенә кечкенә генә түгәрәк ясыйк. Сәлам, камка! Исәнләшеп талыйк. Сәлам, камка! Без Шаян рәссамнар. Без синең гәүдәңгә бизәкләр төшерәбез. Син гади бизәк кенә түгел бит. Син камка. Кечкенә йөрәкләр ясыйк. Сиңа ашыймы? Елмая, димәк ашый. Чөнки без кара маркер белән 7 йөрәк ясадык. Маркерны алып куйык. Камканы буй башлыйбыз. Камка нинди төстә? Кем белә? Әйе, дөрес. Кызыл. Башыннан буй башлыйк. Кызгылт сары карандаш алабыз. Буй башлыйбыз. Пөхтә итеп күзләрен, битендәге түгәрәкләрен шитләтеп үтәбез. Сез беләсез микән? Кайбер якларда камканы Фатыйма диләр. Ник алай икән? Кызык. Я, буя бетердегезме? Борчылмагыз, соңыннан дәвам итәргә була. Хәзер гәүдәсен буярга керешәбез. Әлбәттә, кызыл төскә. Эш барышында мин сезгә бер шигырь дә укып китәм әле. Белсәгез, сез дә кабатлагыз. Бер бата да бер калка, иделдә камка бата. Йөзеп янына бардым, сөзеп кулыма алдым, камканы мин коткардым. Ярга чыккач кипшенде, чистарынды, җилпенде, ашыгып китеп бара, кырткычлар бар бакчада, инде камка коткара. Мин сезнең өчен бик шат дусларым. Бик матур килеп чыга. Хәзер сары төскә аягын буйбыз. Исегезгә төшерегез. Ничә аягы бар әле? 6. Дөрес. Хәзер итәген буйбыз. Җирән төстәге карандаш белән. Беләсегез килсә, камканың канатлары итәге астына качырылган. Ул очып та китә ала.
Йөрәкләрне нинди төскә буйык икән? Берәр серле төс кирәк. Әйдәгез әле, шәмәхә булсын. Бизәкләрне чираттан буяп чыгабыз. Сез үзегез теләгәнчә буягыз. Ашыкмагыз. Минеке менә болай килеп чыкты. Сезгә ошыймы? Дәвам итәбез. Кара карандаш алабыз. Бизәкләр аерылып торсын. Безнең камка бик кызык килеп чыкты. Балалар, сез камканың кайда яшәгәнен беләсезме соң? Алар бөтен дөньяга таралган. Арктика белән Антарктидада гына яши алмыйлар. Хәзер инде чәчәкләр ясап куйык. Камкага һәм чәчәкләргә җылы булсын өчен кояшны сурәтлик. Чәчәкнең яфраклары яшел, чәчәкләр сары булсын. Сары төскә кояшны да буйбыз. Менә бит, чын дусларны җыйдык. Кояш елмая, чәчәкләр ачылды, камка шатлана. Безнең рәсем әзер. Я, ничек? Яхшы. Сезгә зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.